Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Kişi әңгіме алып барғаным сәудәгәрлек хакында. Bu tema бик тирән, аны дәвам итәргә була. Инде шул теманы дәвам итү алдына мин әйтим дигәнем. Кемдер әгәр дә тели, монда бездә кайсылары белә, кайсы шәһәрдә мин мәсәлән. Кеше фикерләре белән уртаклашасы килсә, аноним булып мәсәлән, ул бит йөзен күрсәтмичә сөйли дә ала мәсәлән. Төрле кешедә төрле фикерләре бар. Уртаклашасы киләләр алар. Урысча әйтмешли вынести на суд. Халык нинди мөнәсәбәте бар икән шундый фикерләргә дип. Киләчәктә бәлки Алла бирсә, шундый практикага кертергә була шундый эшне. Инде хәзер әйтәс килә менә шушы сәүдәгәрләр хакында. Кайсы шул теге ул вакытында югары дәрәҗәле булган, соңдан Советлар Союзында аны кимсетеп аларны купец дип ниләрме, спекулянт дип. Әле вакытында мин газеттә шул теге базарны язганда кайдандыр бер шигырьләр таптым да 2 ел. 4 ел. Шуны мин язганым. Халыкка шады. Спекулянтов раньше гнали, мы к ядрене матери. Алда 2 ел. Спекулянтов раньше гнали, мы к ядрене матери. А сегодня вдруг узнали, они предприниматели. Шулай төрле дәрәҗәдә булып чыкты инде. Аларның эшләре. Хәзер инде аларны бик ничек яманлап әйтмиләр, көлеп әйтмиләр аларны эшен, элек спекулянт дип аларны үртиләр, игел киноларда күрсәтәләр. Хәзер мәсәлән предприниматели дип атаган булалар. Исеме бар. Белмим, менә хата әйтергә куркам. Исеме булса, җисеме булсын, нәрсә ул нинди мәгънә икән бер төбенә хәтле тикшереп карарга кирәк. Менә безнең Хусаиновлар, алар вакытында хәзерге терминология кертсәң, шул предприниматели дигән атарга була. Кемдер арасында шул теге, без Оренбур ягыннан ул. Кайсыдыр әйткән инде. Әхмәт баймы, Мәхмүд баймы, Гани баймы, кайсы? Урысча теге укыдым әле. Бер еврей, яһуд Оренбурда рәхмәт анарга ул архивларны күтәреп, шул китапта чыгарганнар алар. Шунда ул шул сүзләрне китергән безнең сәүдәгәрнең сүзләрен. Копейку надо уметь вытащить даже из пасти льва ди. Арысланның авызыннан да хатта ул бер тиенне алырга шундый сәләт кирәк дигән иде. Хак сүзләр. Әгәр дә үзеңне юмарт кеше дип саныйсың, нәрсә дип әйтәләр инде? Мәрхәмәтле дип. Мәрхәмәтле кеше дип. Кешеләргә ярдәм итәсең килсә, сәүдә алып барганда тырышырга кирәк. Шул теге бергә син белән коммерция эшләгән кешеләрдән акчасын тулысынча алырга. Бәлки ул кеше сарандыр, бирмәгәч инде. Синең ан өстенә күбрәк көчең бар, ничек вәкаләт, полномочия нәрсә дип әйтәләр. Шул бар. Син инде аны аласың да үзең өләшәсең мөхтаҗ кешеләргә мәсәлән савап эш эшлисең. Әле кайсы вакытта кеше әйтә дә автобуска керә дә урын буш утырмый. Мен әйтәм, син нигә утырмыйсың? Мин әле ни дим, менә өлкән кеше кергәч утырыр. Мен әйтәм, хәзер бер яшь мәхәллни керә дә утыра, өлкән кеше кергәч анарга урын да бирми. Син утыр, әзрәк 1-2 тукталыш ял итеп бар утырып шунда. Ул кергәч өлкән кеше, урында кешегә урынны бирсен. Бүтән кеше утырып ала да бирми. Шул шикелле
Менә ул безне шул сәүдәгәрләр алар вакытында мәчетләр төзеп, ул бит менә хатта ышанмас җәмәгать. Ул менә мин нидә булдым? Нәрсә Шыңгырлау, Шилик дип атыйлар. Анда хак булса шунда район үзәге Казакстанда. Анда шул архитектура мен кызганычка каршы булганда анда искә килмәгән карарга бар. Оренбур янында гына Нежинка дигән авыл анда. Шунда бер ярым катлы дисә була шундый мәчет төзгән ул. Безнең Казакстан шигендә авылда базарлар булгач, хатта шунда да төзгән ул шунда таш мәчет 100 кеше сыянда. Рәсәй күләмендә күп байтак дип әйтәләр мәчет саны төзгән шундый. Хатта кызганмаган ул теге урыслар Оренбурда собор ширкәүләре шунда төзгәндә дә килгәндә әйткән нигезе миннән дигән. Шунасы инде 30 елны большевиклар шартлатканда анда Дом Советов дип атыйлар, шунда төзергә тырышканнар. Урыс төзгән бинаны ширкәүне юк иткәннәр, нигезендә ташларына бер нәрсә булмаган бу Хусаиновлар, чөнки аны йомырканың сарысына бутап цементны шулай ясаганнар. Каты торган, хәзердә шул сокланып сөйлиләр, язалар. Менә әйтәсе килә. Хысып тотмаган Екатеринбургны алыйк мәсәлән, анда Агафуровлар. Алар бит мин бер видео куйган идем, тагы мөмкин булса куермын, язырмын, төшерермен. Үзләрен йортыннан башка бит алар анда күп ярдәм иткәннәр мәчетләргә, хатта анда бер кергән идем, мәдрәсә булганмы, нәрсәме? Бер җирдә карасам михраб сакланган. Мен әйтәм, бу инде эчендә бер мәчеттә кебек нәрсә булган инде. Шуны игътибар иттем дә мин видеолар төшереп сөйләдем аны. Алар анда теге узган гасырның башында лисапитләрдә ярыш булган. Алар иң беренче оештыручы велокросс Хусаинов Агафуровлар булган. Хатта менә мин студент чагымда Агафурский дача дип атыйлар. Алар шунда ял иткәннәр. Шул кибетендә дә дик халык мактап йөргән, алар ди шундый ди приказчиклары бик ягымлы, ачык йөзле, хатта ди кызлар ди иреп киткән, кайсылары ди сабыйын ташлап киткәннәр, кайсы менә синең приказчигына, сезнең приказчигына бала таптым әле дип ишегенә ташлап киткән, шундый сөйләгәннәр имеш. Булганмы, хакмы, юкмы инде урысча әйтмешли. Почем купил, за что купил, за то и продаю дип. Хәзерге безнең байлар, купецлар, алар инде шул минемчә менә мин камерны башта ачыйм дигәндә уйладым, шул фикердән башлыйм дигәнем. Әгәр дә син үзең сәүдә алып барасың, ул бит сәүдәгәр элек булган. Алар ничек яшәгәннәр, ничек эшләгәннәр, ничек халыкка ярдәм иткәнме, юкмы? Халыкка хезмәт иткәнме, юкмы? Үзләре ничек тотканнар? Һәммәсен бит сез шул теге сәүдәгәрләргә әйтәм. Сез бит кызыксына аласына, кызыксынып укып алар хакында. Шундый булырга кирәк дип, шундый булырга кирәк. Чөнки безнең халыкта сәүдәгәрләр тирән ис калдырганнар, абруйлы кешеләр булганнар. Абруйлы кешеләр булганнар алар. Дәрәҗәле нидә җәмгыятьтә дәрәҗәле адәмнәр булганнар. Хөрмәтле кешеләр булган. Хәзерге мин әйтмим инде, сөйләп тормыйм, кайсылары ярдәм итә, кайсылары хатта инде битараф, яхшы, инде иң яхшы сүз инде шул битараф, яманларын әйтмим, чөнки килешми инде. Бүтәннәрне рәнҗитмәс килми, чөнки ул татар сәүдәгәрен исемен пычракка атасы килми. Татар пычрак атасы килми. Менә монда аякка тырналып нитә аталар әле. Ләгеп. Шуңа фикерләрем бераз саташып, фикерләрем пара әле, гафу итегез. Шул элек сәүдәгәрләр ничек эш алып барган, ничек үзен тоткан, ничек халыкка хезмәт иткән. Шуны барны итә бит. Әйтәсе килә. Минем бу максатым юк инде, аларга пычрак атырга. Шунда да әйтәсе килә, игътибар итәсе килә. Лайыклы маллар шул безнең татар нәселдән килгән, тарихтан килгән безнең татар сәүдәгәрләренең атаклы исеменә. Булганны бугыннан да күренә ди. Татар мәкале. Булган кешеме сез, юкмы, җәмәгать?